Шигули Россия проекты үз ишен күптән түгел башлап җибәргән иде. Әлеге проектта Татарстан Республикасы вәкилләре дә катнаша. Әмир Мәҗитов музеенда бизәкләр кулланып, республикабызның территориясен чигеп күрсәттеләр. Безнең хәбәрчебез бәйге турында тулырак белешеп кайтты. Шигули Россия проекты үз эшен 1872 елда башлап җибәрә. Ул чорда Мәскәү институтында укыган кызлар Россия картасын чиккән, ә бүген исә һәр төбәк, һәр республика һәм һәр өлкә үз территориясендәге милли бизәкләрне кулланып, шигүләр ясый. Проектның шартлары буенча һәр төбәк 15 мартка хәтле үзенең картасын эшли һәм бирә Чувашиягә, һәм аннан соң бер зур карта төзелә бөтен төбәкләрдән, һәм ул бөтен регионнарда, Россиянең регионнарында күргәзмә булып килә. Бәйгенең максаты бар милләтләрне берләштерү, милли шигүне саклау, Россия тарихын популярлаштыру һәм аңа карата кызыксыну уяту. Татарстан Республикасының мәдәният министры урынбасары да проектның Татарстандагы чагылышын кайгырта. Әшигелгән Россия картасы июнь уртасында халыкка күрсәтелер дип көтелә. Искәндәр Гыймалдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.